Гаилә корып яши башлагач, синең иҗатында үзгәрешләр булдымы? Үзгәрешләр булды. Белмим, ничек шулай килеп чыккандыр, дөресен әйткәндә. Моны үзебез дә теге эштән беркайчан да баш тарткан юк. Инде барысына да рәхмәт. Менә безнең ни Салих Зәйдәшев инде заллардагы директорыбызга да рәхмәт. Һаман ярдәм итеп тора минем төп эшләгән җирем да. Инде беркайчан да Илгиз булмый дип дигән әйбер юк. Мин безнең, безнең министерствога да бик зур рәхмәт. Димәк, һаман да ярдәм кулын сузып торалар, димәк. Эльмира абыйга, Низамовка, Зәйниевләргә икесенә дә, алар һаман да беркайчан да юк дип әйтмиләр. Алар синең иҗатташ дусларың да бит. Дусларым, чын иҗатташ дусларым, әле гаилә дусларыбыз да, нәрсә булса да, кирәк булсамы, ярдәм итәләр беркайчан да. Халкыбызга безнең җырларыбызны тыңлаган өчен, таныткан өчен Яшьләребезгә бик тә ул күңелгә бик яшь шәп ята. Менә сүзләрен укыйсың да менә Илгиз абый менә шундый җырны без менә конкурста җырларга тиеш. Җибәрә алмассыз микән? Мин әйтәм, әлбәттә җибәрәм, әйтәм, рәхәтләнеп җырлагыз. Менә барысына да зур рәхмәт. Ул менә көч бит ул. Ничек әле Хуҗа Насретдин әйтмешли, бердәмлектә көч. Менә сез икегез дә җырчы, әйме? Әйе. Бер-берегезгә киңәшләр бирәсезме җырлаганда, вокал буенча дип әйтикме, репертуар сайлагандамы? Була ансы да, ни, студиягә дә бергә киләбез. Ничек теге җырлап аласың да ничегрәк? Ну, йомшаграк килеп чыкты, ничектер теге тәме юк дип. Ә, яңадан Димәк, язабыз. сез бер-берегезнең беренче тәнкыйтьчесе һәм тамашачысы да дип Әйе, әйтергә әйе, кирәк. әйе. Җырлар яздык, язабызмы без? Бөтен Әйе, беренче бөтен җырларын беренче мин җырларын тыңлыйм. Диана ишетә. Элек Энекәш ишетәдер, чөнки кварталда яшәгәндә ул газаплап бетерә дим аны. Ә бүгенге көндә инде е яңа җырлар язсак та, өйдә языла кайсы вакытта, кайсы вакытта Эльмира абый җибәрә, теге менә тыңлап карыйк, бергәләшеп нәрсәне хәл итәбез. Бер-беребезгә киңәш итеп, әһә, менә бу җирдә менә болайрак булыр мөмкинлек бар дип куябыз. Һәм теге монда бит инде теге вкусовщина дигән әйбер бар. Һәм икебез дә бер юлга карагач, җиңел ул яктан караганда, әйме? И ышанасың. Чыннан да ул иҗатта сез теге бер фикердәме? Менә иҗатка бөтен кеше төрлечә карый. Төрлечә була, төрлечә була. Чөнки стильләр төрле, жанрлар төрле. Теге ничек дип әйтим, Диана ул күбрәк бүгенге Теге стильләрне тыңлый. Казах егетләрен, кызларын күбрәк ярата ул бит. Ну, дөресеннән дә молодцы казахлар ул яктан караганда. Теге ничектер искеләрне онытмыйча, яңа сулыш алып, киләчәккә дә карый беләләр ул яктан караганда. Теге төрле-төрле коллаборацияләр, яшь җырчы белән борынгы җырчылар белән эшлиләр, тоже кызык, анысы да бик матур. Мин күбрәк теге Ничек дип әйтик инде? Искесенә дә китеп ярамый. Чөнки безнең халыкны теге 180 градуска борырга ярамый бер бер үк көндә. Ничектер әкрен генә, әкрен генә басымнар белән шулай итеп кенә эшләр буладыр дип уйлыйм инде. Әле җырларына карап, менә җырны уйлыйсың, карыйсың сүзләре буенча, җыр буенча, ага, бу менә Теге өлкәнрәк абый апалар тыңларга мөмкин. Һәм монда менә болай булырга тиеш, ләкин менә әз генә элементларын кертеп, беркем дә каршы килмәс дип утырасың.